Өфілі 19-сы Ақмулла оқудары халығара ғилми ғамәли конференция өті. Хауымығыд эфирда интервью тапшыруы студиялы Гүзәл Мұхаммедьянова. Конференцияның төп мақсаты һәм әһәмияты турасында Мифтахиддин Ақмулла исемендәге Башқұрт дәүләт педагогия университетының Башқұрт филология факультеты деканы, филология фәндәре докторы Лейла Хөсейнова менән әңгәмәләшәбез. Лейла Митхатовна, хауымығыд. Хауымығыд. Ақмулла исеме бөтә төрки халыктарын берләштерүсе булып тора. Быйылғы сарала кайдардан галимдар катнаша? Ысынлап Ақмулла исеме ул инде хәзер төрки халыктарына түгел, милли телдә белем бирү оештырган бөтә республикаларда берләштерә дип әйтергә кирәк. Халыкара кимәлдә үткән быелгы конференциялар елдагысы Казакстан, Кыргызстан республикаларынан, Үзбәкстандан, шулай ук Кытайдан бик күп катнашучылар бар, Монголиянан теләк белдергәннәр бар, шулай ук Рәсәйнең бөтә милли төбәкләреннән, Саха республикаһынан башлап, Кавказ республикаларына тиклем катнашучылар онлайн һәм шулай ук килгән кунактар ошо конференциядә катнаша. География хатимак бик киң. Бик киң. Катнашучылар, теләк белдерүчеләр үзләренең эш тәҗрибәһен күрсәтергә, башкаларның гыйльми катнашлары белән танышырга теләүчеләр бик күп. Улар арасында студентларның, магистрантларның, аспирантларның булуы шулай ук өмет уята. Димәк, бул кирәкле, кызыклы, файдалы сара. Конференцияның тәүге көне кайда үтә һәм унда нинди темалар күтәреләсәк? Һуңгы елларда Ақмулла укулары үзесенә 11 конференцияны берләштергән милли педагог форум составында үтә. Бұл форум 27-дә старт ала. Тәүге көндә 27 ноябрьдә безнең билдәле укытучы Галимә, педагогия фәннәре докторы Дәүләтбаева Рәсия Губайдулланың 25 яшьлек юбилейны арналган конференция менән башланып китә. Милли педагог форумда асу тантанаһы 29 ноябрьгә тәгаенләнгән һәм ошо көндә 29-нда сәгать 2-нән Ақмулла укулары конференциясының пленар утырышы үтәсәк. Шуннан соң бұл конференцияның үзенең исендә каралган 5 секция 29 һәм 30 ноябрьдә эшләячәк. Конференцияла катнашу өчен 10 ноябрьгә тиклем мәкалә язып ебәргә кирәк ине. Ошо вакыт исендә күп эшләр кабул ителде һәм кемдер катнашырга теләк белдергән? Әйтеп үтүемчә, бұл педагог форум секторында 11 конференция үтә һәм шуларның арасында Ақмулла укулары дип аталган конференция иң масштаблы дип әйтергә кирәктер. 10 ноябрьгә тиклем заявкалар һәм шулай ук мәкаләләр кабул иттек. 200-дән артык катнашырга теләүче яшь белгес һәм шулай ук галим бар. Әйтеп үтүемчә, төрле сит илдәрдән һәм шулай ук үзебезнең Рәсәй милли субъектларында да күптәр әйткәндәй, бына тап ошо Ақмулла укуларында катнашырга теләгән бер төркем студентлар һәм шулай ук уларның җитәкчесе Тыбыкова Лариса Николаевна был Таулы Алтай дәүләт университетының делегациясе әлеге көндә килеп йетте. Улар инде үзләре монда катнашасак, сыгышасак һәм шул ошо форум белән бергә уларның стажировкалары оештырыла. Улар әле бездә. Эшләр нисә телдә кабул ителде? Эшләр милли телдә дә алабыз. Чөнки бу форумның төп мәгънәһе туган телдә хаклап калу, тарату, өйрәнү, ошо тәҗрибәне белү, рус телендә, башкорт телендә, татар, казак, кыргыз телләрендә, якут телендә, шулай ук алтай телләрендә булган эшләрне барыһын да алабыз. Унда эшләрнең һәрберсенә аннотациялар рус телендә куелган һәм теләгән һәркем бу йыентыкта басылып чыга. Мәкалә менән таныша ала әлбәттә. Белүемсә, конференциялар шулай ук дистанцион рәвештә катнашырга була, шулай бит? Дистанцион форматта катнашу шулай ук каралган. Пленар өлешеле секциялар утырыштарында тура бәйләнешкә чыгу мөмкинлеге бар. Һәрберсе килеп итә алманы. Шул ук вакытта менә шундай бәйләнеш аша без инде бөтә теләүчеләрнең сыгышын тыңлап, баһа биреп, үзебез өчен файдалы мәгълүмат ала аларбыз дип уйлыйбыз. Өфілі Рәсәй Казакстан форумы үтте. Башкортстан менән Казакстан арасында гуманитар бәйләнештәр нык дип әйтә алабыз. Чөнки Ақмулла университеты Казакстан университетлары менән тыгыз эшләй, хатта Евразия милли университетлары галимдары менән берлектә монография әзерләнде. Шулай бит. Тагы нинди уртак казаныштарды билдәләп үтер инегез? Ысынлап та безнең Ақмулла университеты Казакстанда урнашкан берничә вуз менән бик тыгыз хезмәттәшлек итә.
Астана калаһында урнашкан Евразия милли университеты менән айрым алган вакытта менә һез әле телгә алган монография дөнья күрде. Ул проект хәзер инде берничә ел элек башланып киткәйне. 22 елда тәүге монографияны, коллектив монографияны без Рәсәйдә баштырдык. Конкурста еңеп чыкты. Ул Воронеж калаһында басылып чыккайны. Инде быелгы 24 елда ошо проекттың икенче батмаһы, икенче томы Казакстанда Астанада батылып чыкты һәм шулай ук уларның безгә кагы варианты килеп итте. Һәм менә ошо көндәрдә Таулы Алтайдан килгән студентлар белән берлектә без ошо монографияның презентациясын үткәрдек. Әйткәндәй, ошо Евразия милли университетында безнең студентлар әлеге вакытта стажировкала, улар унда укыйлар. Хәтта стажировка дип әйтү дә әзрәк булыр. Улар 4 ай эчендә уларның кафедраһында белемдәрен камиллаштыра. Инде уларның докторантларына без консультанттар булып ярдәм итәбез. Шундый хезмәттәшлек бар. Шулай ук Актүбә калаһында урнашкан Баишев исемендәге һәм Жубанов исемендәге ике вуз менән тыгыз бәйләнештәбез. Улар менә безнең тап ошо конференцияга күп кенә мәкаләләр җибәрделәр. Уларның арасында конференцияга килүчеләр дә бар, йыйналар. Без уларны иртәгә көтеп калабыз. Һәм тагын да Уральск калаһында урнашкан вуз менән тыгыз бәйләнештәбез. Менә әле мин телгә алгандары улар инде тыгыз бәйләнештә булып, улардан килгән магистранттар бездә укуы яки уларның магистрантларына безнең консультанттар булуыбыз шулар менән бәйле. Дөйем алган вакытта гомумән Казакстан менән бәйләнеш тыгыз көчле һәм безнең студентлар да зур теләк менән уларның бөтә сараларында катнаша. Казакстан студентлары ни өчен Акмулла университетын хайлай? Өфөлә эшкә калучылар да байтак улар арасында, шулай бит? Дөрес әйтәһегез, ысынлап та без казактар менән бурын-бурындан тарихи яктан да якын булганбыздыр дип әйтә алабыздыр. Дин берлеге микән, бәлки дөньяга караш микән, шул ук Акмулланың казактар арасына барып гыйлем таратуына эфир калмагандыр дип уйлыйм. Ысынлап та Казакстан студентлары тап Акмулла университетын хаклай, зур теләк менән укыйлар, уңыштарга өлгәшәләр. Бына безнең факультет тамлаган Ильяс Сагынбекте хәзер республикада белмәгән кеше юктыр. Ул инде бакалавриатты, шуннан соң магистратураны тамамлап, быелгы инде аспирантураны да тамамлай һәм бик уңышлы Өфөлә башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы буларак эшләп, хатта республика кимәлендә үткән конкурста еңеп чыкты. Башкорт телен укыткан, үзенең туган теле булган укытучылар бер рәттән шулай дип басып дәрес үткәрүе әлбәттә мактауга лаек, игътибарга лаек. Республикалы телде хаклау һәм үстерү буенча бик күп саралар үткәрелә. Уларның береһе Акмулла яктылык йырсыһы төбәкара музыкаль әдәби бәйгеле шулар исәбендә сара кайда үтте? Күптән түгел Акмулла яктылык шагыйре дигән бик матур сара үтте. Тәүге тапкыр үткәрелде ул безнең башкорт корылтайының инициативаһы үткәрелде. Айрым алган вакытта Мең руы башлыгы һәм оешмаһы ошо идеяны күтәреп чыкты. Турахан визит үзәгендә Меңле руына караган 8 райондан 30-га якын укучы Акмулла шигырьләрен ятлап, уны сәхнәләштереп, бик матур итеп сара үткәрдек. Бәйгелә катнаштылар. Иң яшь катнашучыларның береһе 3 яшьлек кыз шулай. Без әлбәттә положениегә ярашлы мәктәп балаларына карарга тиешник. Шул ук вакытта бер балалар баксаһыннан Асир Хисматуллина дигән кыз бала бик матур итеп милли киемдә айрым әзерләнгән, махсус әзерләнгән Акмулланың шигырен ятлап һөйләүе менә ошо бәйгенең иң матур сагу моменты булгандыр дип әйтәм. Киләсәктә бу бәйгене дәвам итәргә кирәктер. Тагыла бер мөһим вакыйга декабрьдә үтәсәк, бөтә дөнья башкортлары корылтайы турында әйтмәй үтә алмайбыз. Республиканың ситтә яшәгән милләттәшләребез Акмулла университетын онытмай, махсус проект аша нинди эш алып барыла? Зур сара алдына торабыз һәм ошо вакытта без тагын да бер тапкыр үзебезнең республиканың ситтә, хәтта Рәсәйдән ситтә яшәгән милләттәшләребезне мөмкин тиклем игътибарга алып, уларга кулдан килгән тиклем ярдәм итү һәм әгәр дә теләктәре бар икән яки мөмкинлекләре бар икән, башкорт телен өйрәнүгә менә булышлык итү үзебезнең төп бурычыбызның бере дип исәпләйбез. Бу җәһәттән безнең галимнәр тарафыннан әзерләнгән онлайн платформалар да бар һәм шул ук вакытта башка бәйләнешләргә чыгып, улар белән бергә хезмәттәшлек итеп, уларны кабул итәргә әзербез һәм улар белән артабан да бергә эшләргә безгә өчен бик мөһим, кызыклы бер проект дип тора, булып тора. Акмулла укулары гыйльми-гамәли конференцияның йомгаклау көнендә ниндәй программалар көтелә?
Акмулла укулдары әйтеп үтүемсә 5 секциялар эшләй, шуның тагын да аерылып тора. Бында инде телселәр, филологлар гына түгел, тарихчылар да катнай, чөнки халыктың теле уның тарихы менән бәйле, мәдәнияте менән бәйле. Шуның өчен бер юнәлеш ул безнең полилингваль белем бирү менән дә бәйле, шуннан соң мәдәният менән бәйле. Шуңа күрә был сарала хатта рәсем укытучылары, технология укытучылары, музыка укытучылары теләп катнаша. Менә һәр бере үз юнәлешендә секцияларда фикер алышасак. Һәм тагын да бер яңалык дип әйтергә мөмкин инде, һәйбәт, матур шундый күренеш. Ошо Акмулланы үзебезнең башкортларыбызга, Башкортстанга, башкорт фәненә алып кайткан тәүге премияның лауреаты Рәшит Шакур исемендәге стипендия булдырылып, менә ошо Акмулла укулдары конференциясында игълан ителәсәк. Тагыла киләсәккә нинди пландар менән янып яшәйһегез? Киләсәктә әлбиттә безнең ата-бабаларыбыз мирас итеп калдырган телебезне онытмаска, үзебезнең фольклорыбызны онытмаска, уны өйрәнергә һәм ошо эшне дәвам итерлек иң беренче әлбиттә туган тел һәм әдәбияты укытучыларын тәрбияләү. Уларның артабан мәктәпләргә барып, балаларны матур тәрбия, дөрес тәрбия, туган илгә һөю, менә ошондай юнәлештә эшләрдә алып бару һәм җәмәгатьчелек тарафынан үткәрелгән бөтен сараларда бердәм катнашырга дигән теләк. Лейла Мидхәтовна әңгәмәгез өчен рәхмәт. Исегезгә төшерәбез. Студиябыз кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филологияһы факультеты деканы, филология фәннәре докторы Лейла Хөсәйнова менән 19-нчы Акмулла укулдары халыкара гыйльми-гамәли конференция турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.